Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Яңа уку елына яңа белем бирү учреждениесе 22-нче Мәләкәс Аръягы микрорайонда яңа мәктәп төзелеше дәвам итә. Түбән Кама милли паркында янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Бу чорда нинди кагыйдәләрне бозарга ярамый. Ярышолда республика рәисе ярдәме белән зур сыйдырышлы тагын 80 автобус барлыкка килергә тиеш. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә шәһәр мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, узган ел 90 автобус сатып алынган иде. Хәзерге вакытта шәһәр буенча 135 берәмлек җәмәгать транспорты йөри. Надеемся, что в этом году пополним, благодаря поддержке Рустама Нургалевича Минниханова и поддержке городского бюджета, парк городских автобусов. Параллельно мы укрепляем или создаем, так правильно будет сказать, заново материально-техническую базу предприятия Горкомунхоз, которое эксплуатирует автобусы. И параллельно, об этом Рустаму Нургалевичу было доложено, мы выделяем немалые финансовые дополнительные ресурсы для того, чтобы городской общественный транспорт работал. Исегезгә төшерәм, автобуслар 50 схема буенча сатып алына. Шәһәр һәм республика бюджетлары ай сайын лизинг компаниясына түләүләр кертә. 50% республика һәм шул кадәр күләмдә шәһәр бюджетыннан бүлеп бирелә. Яңа уку елына яңа белем бирү учреждениесе 22-нче Мәләкәс Аръягы микрорайонда 1224 урынга исәпләнгән яңа мәктәп төзелеше дәвам итә. Хәзерге вакытта объектның әзерлеге 56%-ны тәшкил итә. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Мансур Фаттахов хәбәр итте. Бирдән инде эшләр башкарылган һәм укучыларны нәрсә көтә? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Хәзерге вакытта гомуми төзелеш эшләре, фасад һәм түбә тәрәзә монтажлау, ичке һәм тышкы инженерлык челтәрләре, бизәү эшләре, территорияны төзекләндерү эшләре башкарыла һәм бу әле барысы да түгел. Школа будет оснащена актовым залом на 470 мест, спортивным залом площадью 509 квадратных метров, обеденной зоной на 612 мест, баскетбольной, волейбольной и футбольной площадками, а также велопарковкой на 50 мест. Мәктәп 56%-ка әзер барлык эшләрнең бәясе 2 миллиард сумнан артык. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Бу инде үсеп килүче яшь микрорайонда 3-нче мәктәп. Все должно быть достойно. Я имею в виду, в графике нужно работать. Объекты обеспечены финансированием. Они нужны и важны для города, для людей, для детей. Яңа мәгариф учреждениесе 1 сентябрьдә үк үз ишекләрен ачачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Түбән Кама милли паркында янгынга каршы махсус режим игълан ителде. Бу исә һава торышы урнашу белән бәйле. Яңгырлар булуга карамастан корылык тиз килә. Бу урман өчен җитди куркыныч диләр махсус саклана торган территорияның дәүләт инспекторлары. Янгынга каршы махсус режим вакытында нинди кагыйдәләрне бозарга ярамый. Толырак хәбәрчебез материалында. В первую очередь берем ранец противопожарный, ведро, лопату. Тагын 30 литр су, перчаткалар һәм балта. Әгәр урманда кинәт ут чыгуы ачыкланса, бу сугышчан комплект төп көчләр килгәнче ялкынны җәелдермәс өчен кирәк. Шулай урынга кече патруль янгын сүндерү комплексы да чыга. Янгынга каршы махсус режим чорында дәүләт инспекторлары үз биләмнәрен ныклап күзәтәләр. 9000 гектар майданны көндез дә, төнлә дә әйләнеп чыгалар. Знаете, что вы находитесь на территории национального парка? С 8 числа особо противопожарный режим. Заезды, съезды с основных дорог запрещены. Нәкъ менә шушы кагыйдәне ялга килгән яшь кешеләр компаниясе бузган да инде. Честно говоря, мы знака не видели, и потому, судя по тому, что здесь натоптаны тропы, или как это назвать, дороги, предположили то, что сюда люди ездят отдыхать, и также приехали отдохнуть. Аеруча саклана торган территория, янгын куркынычлы чоры, язылы баннерлар күп урыннарда бар дип аңлата дәүләт инспекторлары. Алардан ерак түгел тагын ял итүче 2 компания. Берәүләре мангалда шашлык кыздыра, икенчеләре мичтә аш пешерә. Мы увидели, что здесь отдыхают, поэтому мы сюда пришли. Все, мы здесь первый раз. Ял итүчеләр әйтүенчә, ут чыгу куркынычы юк, алар бите җирдә учак якмыйлар. Моннан тыш катнаш урамда коры үлән яна, еш яңгырлар аркасында ул хәзер дымлы.
На территории парка мангалы и костры круглогодично запрещены. Не имеет значения высота или еще что-нибудь. Какие-то либо печки, портативные плитки. Это тоже все запрещено. Янгынга каршы махсус режим чорында кагыйдәләрне үтәмәгән өчен тәртип бузучыларга штраф салына. Физик затлар өчен ул 40-тан 60 меңгә кадәр, вазифаи затлар өчен 90 меңгә кадәр, юридик затлар өчен 1 миллион сумга кадәр тәшкил итәргә мөмкин. В протоколе мы указываем, что каждый четверг в 10:00 нарушитель может явиться в дирекцию Национального парка Нижняя Кама, находится в Танаевском лесу. Там уже рассматривает комиссия данное дело. Әгәр дә хокук бузучы комиссияга килмәсә, дәүләт хезмәтенә автомат рәвештә штраф түләү турында карар килә. Янгынга каршы махсус режим башланганнан бирле быел 30 беркетмә төзелгән инде. Былтыр 100-дән артык. Милли парк территориясендә янгынга каршы махсус режим 21 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашидова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Жей Татарстанда шундай исемдәге бәйрәм концерты ГЭС бистәсенең 7-дә 2 йорты ишек алдында узды. Чорда Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Ул республика программасы кысаларында төзекләндерелгән ишек алдын карап чыкты. Бәйрәмдә безнең төшерү төркеме дә булды. Иске балалар майданчыгы, парковка урыннары, эскәмияләр, җитмәү, машина йөрү урыны тар, реконструкцияга кадәр ишек алды нәкъ менә шундый иде дип искә ала 7-дә 2 йортында яшәүчеләр. Республика рәисе инициативасы белән оештырылган республика программасыннан соң монда эскәмияләр, турниклар, таулар, баскетбол майданчыгы, өстәл теннисы, урыналар, яктырту, заманча балалар майданчыгы барлыкка килгән. Очень приятно, что все облагорожено и красиво сейчас стало. Более лучше и ухоженно сейчас стало, чем раньше. Погулять. Сейчас лучше стало. Газон посеяли. Как бы детям ездить, побегать, поиграть. Теннисный корт. Как дела с парковочными местами? Да, появились. До этого была проблема куда-то поставить. Сейчас все есть, места, да. Мөслимә Мөхәммәтова 7-дә 2 йортында ярты гасырдан артык яши. Чаллы сүзләренә караганда, бу вакыт эчендә бирдә бер тапкырда нинди дә булса эшләр башкарылмаган. Biz pek довольны, pek qanag'at. Yoqdi, чисто hozir. O'ng'ayli bolalar to'shi o'ynaylar, rahatlanib o'ynaylar. Халыкны безнең ишек алды республика программасы кысаларында эшләрнең тәмамлануы белән котларга республика рәисе Рөстәм Миңнеханов та килде. Рөстәм Миңнеханов программаны гамәлгә ашыруда катнашучыларның барысына да рәхмәт белдерде. Шын күңелдән сезне бүгенге вакыйга белән котлыйм. Әлбәттә, ишек алды программасы ул бик кирәкле программа республика буенча. Быелгы елда без 5000 ишек алдысын тәртипкә китердек. Бу эш киләсе елга да әле кабатлана, яңадан бер 2 ел булачак. Шуңа күрә игелеген күрегез, дус булыгыз, дөньялар тыныч булсын, уңышлар барыбызга да. За последние 5 лет, благодаря программе «Наш двор», в городе отремонтировано 493 двора. Задумайтесь, на сумму около 8 миллиардов рублей. Инициатором этой программы находится человек, который здесь, на этой сцене, наш уважаемый раис Республики Татарстан Рустам Нургалевич Миңнеханов. Огромное вам спасибо. Чара кысаларында Рөстәм Миңнеханов актив чалаларга республика программасын гамәлгә ашыруда ярдәм иткәннәре өчен рәхмәт хатлары тапшырды. Шулай ук бүләкләр республиканың башка районнарында яшәүчеләргә дә тапшырылачак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Рекламное агентство iMedia. Более 12 лет успешной работы. Запустим рекламу на остановках города. Реклама на остановках – это эффективный способ продвижения товаров, услуг и вашего бренда. Яркое изображение на остановках привлекает целевую аудиторию и обеспечивает гарантированный контакт потребителей. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02. Требуются уборщицы и дворники в клининг-магазин. Оплата 2200 рублей за смену. Телефон в Набережных Челнах 8 917 252 79 79.